Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамиль. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля песни и танцы Республики Татарстан. В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику Творческая среда. «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади чәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызның герое Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең артисты. Коллективыбызда бик күп матур образлар иҗат итүче, бөтен дөнья һәм бөтен Россия конкурслары лауреаты Владислав Уткин. Менә Владислав, синең бит инде исемең Владислав, татар исеме түгелме? Менә тамашачыларыбызга әйдәле менә шушы сирне ачып китик әле, Владислав Уткин дип әйттек, ә без синең белән чиста татар телендә сөйләшәбез, име? Ничек инде бу егетне урысча әйттеләр, ә үзе татарча сөйләшә дип уйлыйлардыр халык. Менә әйтеп кит әле, син бит безнең Мин Крашин. Крашин егете. Bizim Нижнекамск шәһәреннән Олы Аты авылыннан, Нижнекамск районының Олы Аты авылы бар. Инде бөтен гаиләм минем, бөтен әнием дә, әтием дә, барысы да Крашиннар, әбием дә, бабам да бөтенесе чиста матур итеп татарча сөйләшә. Әби әйтер инде, татарча түгел, улым Крашинча без сөйләшәбез ди инде ул. Ә син Крашинча сөйләшә беләсеңме? Крашинча хәзер инде Татарстан дәүләт җыр бию ансамблендә биегәч, сезнең белән сөйләшкәч, татарча күбрәк сөйләшәмдер инде. Менә мин синең сөйләшүеңә гел шундый сокланып карыйм. Менә шундый чиста, саф татарча әдәби телдә сөйләшәсең син. Хәтта менә синең җөмлә төзелешләрең дөрес. Хәтта чын татар кешеләре дә менә шулай чиста татарча кайберләре сөйләшә белмидер әле. Шуңа күрә афәрин дип әйтәм сиңа. Һәм инде әйдәле бүгенге әңгәмәбезне татарча да сөйләргә мөмкинсең, русча да, крашинча да сөйләргә мөмкинсең, ярыймы? Менә әйдәле Владислав, безгә әйтеп кит әле, син бию белән ничә яшьтә шөгыльләнә башладың? Гомумән ничек биеп киткәнеңне хәтерлисеңме? Бию минем балалар бакчасында да әйбәт килеп чыга иде инде. Мәктәпкә укырга кергәч, бәлки генә төркемнәргә дә йөри башладым. Шуннан нигәдер бию онытылды ул 5-6 классларга кадәр микән. Чөнки минем братишкам Артем минем братишкам, ул фортепианога йөри башлады. Миңа да бик кызык булып китте инде. Мин дә йөрдем, 1 ел буе йөрдем мин, бер нәрсә дә килеп чыкмады. Минеке түгел дип мин киттем Баянга. Баянга килгәч, миңа сразу әйттеләр, бармакларың кыска, уйный алмаячаксың диләр. Шуңа күрә инде аннары Өметеңне өздүләр. Спорт белән булай да шөгыльләнә идек инде, футбол, баскетбол, волейбол белән. Шуннан объявление минем иң беренче укытучым Наскай Ферикс Анатольевич, яшьлек һәм Ирнас төркеме җитәкчесе, объявление ясый, үземнең коллективка кешеләр җыям дип, балалар җыям дип. Без бөтенебез үзебезнең сыйныфташларыбыз белән бергә җыелып, шулай итеп биргә кердек. Инде аннары бу кызыксыну бигрәк тә нык арта башлады, чөнки без Нижнекамскка гына түгел, Казаннарга инде 9 майларга җыелышып бара идек, берәр атна шулай Казаннарда яшәп, Сабан туйларга һәр елны йөри идек. Бу бик кызыклы булды инде безгә һәм
Nigedir anları bir 10-11 klasslarda min de özüme aytdım, biyu boyunça kitem dep. Ani bilen edindi Nижекамскийда калышсың деп әйткәннәр. Әйе. Чөнки Нижекамск шәһәре бит инде үзенең заводлары белән, Промышленный шәһәр бит инде. Беркем дә иҗат буенча китер дип уйламаган иде инде. Һәм инде 11-не бетергәч, бөтен киемнәремне җыйдым да бер көнне чыгып киттем Казанга. Шулай итеп, үзебезнең Казанский государственный университет культуры и искусства инде бүтән документларыбызны биреп, шулай итеп әкрен-әкрен укый башладым. 5 елым шунда узды. Сәйдәш төркемендә Тагир Максимов җитәкчесе анда 5 ел буе биеп, шулай итеп опыт җыеп, артистлар белән гастрольләрдә йөреп, бик күп опыт җыйдым үземә. Ә инде укып бетергәндә минем соңгы экзаменга Хаметов Айрат Ринатович та килде, Ләйсән Рашидовна. Шулай итеп, экзамен беткәч, минем булачак тормыш иптәшем Айгөл белән бергә менә безне Татарстан дәүләт җыр бию ансамбленә кунакка чакырдылар диясе идем. Кунакка килеп без артист булып киттегез. Артист булып киттек, калдык. Менә шушы коллективта бит инде син күпме матур образлар иҗат итәсең. Менә күпме халык тамашачыларының матур фикерләрен без ишетәбез. Үзләре дә килеп әйтәләр, менә бу егетегез сезнең сәхнәдә бигрәк тә аерылып тора диләр. Менә шушындый үзенең бию осталыгы белән бер рәттән син әле үзеңнең актерлык һөнәреңне бик оста күрсәтәсең менә кайбер образларда. Менә безнең Кызлар җыены дигән биюдә син Гөлширә образын бик оста башкарасың, хәтта сине безнең тамашачыларыбыз башта кыз бии дип тә уйлыйлар, име хатын-кыз бии дип тә. Ахырдан инде синең менә шулай шешләреңне алып, яулыкларыңны ачып җибәргәч инде халык кайберләр шак катып кала. Ничек шулай мөмкин икән дип име? Һәм шулай ук инде контраст образ бу инде безнең Җизнәкәй образында да син бит инде үзеңнең шундый оста егет икәнлегеңне күрсәтәсең. Әйтәм бит, оста бию сәләтең белән синең актерлык сәләтең бергә чагылып бара. Монда ниндидер сер бармы? Әллә инде бу синең менә шундый үзеңнең образың үстендә озак уйланудан торамы? Бу инде һәрбер менә образны алганда, мәсәлән, Гөлширә образын создавать иткәндә мин инде безнең менә коллективтагы кызларга карап, һәрбер кызның берәр генә кылмышлын кылмышын, күз карашын, итәк тотышын, үзенең чәчләре белән уйнау, һәрберсенең дә берәр генә кылмышын алып, күп образлар төзергә була. Менә шуларның бер образы инде Гөлширәдә мин. Җизнәкәй инде ул бит ничек дип әйтим? Кайбер чакта минем әтегә дә җизни булды инде, алай итмә инде. Менә ул гел ниндидер нитеп ала торган образында күлдертеп ала торган үзенә бер төрле. Ну инде бу образларны репетировать иткәндә гел көзгө янында үзеңне кыландырып, бит һәрбер булган хәрәкәтне гел өстәп һәрбер чыгышта мин барыбер ниндидер булса да күз карашымны өстәп куям, чәч ниенме өстәп куям. Үзеңнән дә нидер өстисең шушы образларга. Бу бит инде безнең коллективыбызның алтын фондына кергән әсәрләре, биюләре. Шуңа күрә инде сиңа кадәр биегән артистлардан да үрнәк аласыңдыр. Шулай бит инде үзеңнекен дә өстисең. Әмма менә син минем әйтәсең килә, синең алардан бердә калышмыйсың, син алардан. Шуңа күрә бигрәк тә менә үзеңнең ниндидер харизмаң белән, үзеңнең тагын ниндидер яңа шушы юнәлешләрең белән син бу образларга тагын да матур төсмерләр кертәсең. Афәрин.
инде синең тагын бер ничек дип әйтим инде һөнәр дип әйтим мен һөнәр дисәм инде бу шул ук бию сәнгатенә керә бит инде нидер юнәлешең бар син бит инде степ чечетка юнәлешендә шулай ук матур гына эшләп киләсең менә монсы сиңа каян килеп керде Бу инде миңа университетта укыганда Сергей Дементьевич укытучысы ул степ алып бара иде. Минем ул дәресем юк иде. Минем, укуымда дәрес юк иде. Инде мин иртә таңнан торып, минем дәресем булмаса да, мин аның дәресенә йөри идем. Ул мине кертә иде. Аннары соңыннан да ул миңа үзенең аяк киемен бүләк итте. Иң беренче минем аяк кием аннан булды. Шулай итеп, ул степ бит инде ул ритм. Ритм ул миңа Керәшеннәрдән килгәндер. Керәшеннәр бер гел тыпырдый. Шуңа күрә жан тартмаса да кан тарта диләр. Әйе. Һәм ритм ул бөтен әйбердә дә бит инде бар. Менә җилнең дә үзенең ритмы бар. Һәрбер менә тыңлый белсәң, һәрбер нәрсәнең үзенең ритмы бар. Шул ритмнан да бөтен менә шушы биюләребез, безнең җырларыбыз бөтен әйбер шуннан состоит. Владислав менә син бит әле безнең җыр һәм бию ансамбленнән тыш бик күп бөтен дөнья һәм бөтен Россия конкурсларында да катнашып, призлы урыннарны алган артист. Менә шушы конкурслар турында да бер-ике сүз әйтеп китсәң иде. Нигәдер конкурсларны мин бәләкәйдән үк яратмый идем. Нигәдер минем өчен ул ничектер куркуу да бар иде инде. Шуннан бик зак әзерләнү. Мин бу куркуларны, бүтән әйберләрне ничектер җиңеп, үземә һәрбер елның ниндидер нәтиҗәсе булырга тиеш артистның. Шушы ел азагында Грозныйга барып, җизнәкәй белән беренче урын алып кайттым. Бу Чечняда инде. Бу Чечняда, Беренче урынны, бу бит инде безнең Грозный шәһәренә бик мәртәбәле конкурс бит инде. Анда usta биючеләр генә җыела. Һәм шунда син беренче урын алдың. Афәрин. Аңа зак җыйнап булмады, чөнки ничектер мин залга керсәм, Минубаева Саида белән Загидуллин Айрат нәрсәдер репетировать итеп яталар иде. Сорасам, алар ансамбльнең солистлары. Сорасам, алар конкурска әзерләнәбез диләр. Мәйтәм, анда барырга буламысың дим. Алар әйтәләр, бүген соңгы көн видеоңны җибәрсәң, барасың ди. Мин тиз генә видеомны җибәреп, алар миңа уже яңадан хат язып, инде шакыру җибәрделәр. Шулай итеп мин конкурска эләктем. Бик зак әзерләнмәдем. Видимо, мин уже әзер булганмындыр инде бу конкурска. Инде менә күптән түгел всероссийский конкурста без Минубаева Саида белән бергә инде бер ай буе үзебезне залдан чыгармыйча әзерләнеп, Айрат Ринатович белән советоваться итеп, ул безгә матур-матур костюмнарыбызны җыеп, шулай итеп узатып җибәрде. Ярославль шәһәрендә, һәм инде Ярославль шәһәрендә без бер атна буе шушы конкурста бик нык биючеләр белән ярышып, инде 3нче урынны алып кайттым. Афәрин. Бу биюче һөнәре гомумән конкурсларда катнашу ул бит инде спортсменнарның олимпиадада катнашканы кебек, менә шуның белән чагыштырып буламы? Бу бит инде үзеңнең күпме менә баш эшләтүең, күпме физик ничектер әзерлектә булуың, менә булар барысы да бит инде кешедә сакланырга тиеш. Менә шушы фестиваль көннәрендә, конкурс көннәрендә, гомумән конкурс көннәрендә генә түгел, биюче кеше һәр вакыт ул тонуста булырга тиеш. Дисциплина булырга тиеш. Дисциплина һәм үзеңне физик шундый матур формада тоту биючеләргә төп кагыйдә булып тора.
Владислав, әйдәле менә синең гаиләң турында да сөйләшеп киттек әле. Син бит инде безнең әңгәмәбезнең башында әйткән идең, менә Айгөл белән бергә укыдык һәм ансамбльгә бергә килдек дип. Мин әле сезнең шушындай бик матур гаилә яралу тарихыгызны да беләм. Син бит безнең ансамбльгә эшкә кергәннән соң, бер елдан соң бит инде киттең безнең армиягә хезмәт итәргә. Һәм менә шундан армиядән дә бит син үзеңне сөйгәнеңә матур букетлар җибәрдең аның туган көнендә. Бүтән коллектив алдында аңа тапшырганнар иде менә Владиславтан дип. Менә шушындай сезнең мәхәббәтегез бик матур башланды һәм инде шушы мәхәббәт тарихы сезнең гаилә тормышына әверелде. Менә Айгөл турында да безнең биючебез Айгөл турында, синең хәләл җефтең Айгөл турында сөйләп кит әле безгә. Айгөл белән без инде укыганда таныштык. Мин бер курска югарырак укыдым. Инде шулай итеп 3нче курста бик нык дуслашып китеп, biz инде шулай итеп бергә ансамбльгә килеп, аннары бер ел мин армиядә булганда бу безнең мәхәббәтебезне тагын да ныгайтып, инде кайтып бергә шулай тормыш кура башладык. Димәк, аерылып тору, бер елга аерылып тору сезнең мәхәббәтегезне тагын да ныгытты гына. Һәм инде мәхәббәт җимешләрегез булып сезнең ике улыгыз үсеп килә. Беренче улыбыз инде безнең Мирон. Аңа 3 яш, менә күптән түгел январьда икенче улыбыз Рома туды. Бик менә хәзер әле генә алар белән видеодан сөйләшеп, сагынып, гастрольдә тагын да сагынасың бит инде балаларны. Бик күрәсе килә. Менә шушындай матур гаилә булу һәм бергә шушындай коллективта, зур коллективта иҗат итү, әле менә балалар үстерү, бу бит инде бер яктан ничектер авыр булса, икенче яктан ничектер рәхәтлек тә бирә торгандыр. Чөнки гел бергә булу, шушы коллектив белән, гаилә белән бу инде үзенә күрә ничектер эштә дә җиңеллек бирә, рәхәтлек бирәдер дип уйлыйм. Бер-берегезне аңлап, бер-берегезне шулай хөрмәт итеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Владислав, менә шушындай матур әңгәмәң өчен бик зур рәхмәт сиңа. Киләчәктә дә сиңа зур иҗади уңышлар телибез. Сиңа әле тагын бик күп конкурсларда катнашырга насыйп булсын. Шушы коллективта матур гына эшләп, зур дәрәҗәле исемнәр алырга насыйп булсын сиңа. Һәм тамашачыларыбыз сине әле бик күп матур образларда күрер дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт.